Ömür boyu yeşerek ile benim barasım Canadayım, canaşım, simadı ve paraşım Ömür boyu yeşerek ile benim barasım Canadayım, canaşım, simadı ve paraşım Ömür boyu yeşerek ile benim barasım Ömür boyu yeşerek ile benim barasım Hayırlı erте, исәнмесез, хөрмәтле дуслар, мөхтәрәм кунаклар. Сегодня мы с вами собрались, чтобы отметить один из самых прекрасных, самых нежных, добрых праздников – День семьи, любви и верности. Вот уже 12-й год мы празднуем этот замечательный праздник. И каждый год в этот прекрасный праздничный день, 8 июля, в День семьи, любви и верности, мы торжественно вручаем медаль супружеским парам. Ник куаныч безнең Чүпрәле районында да пар канатлы, сикәлтәле гомер юлларын матур итеп бергә атлаучы, бер-берсен яратып, күгәрченнәр кебек гөрләшеп яшәүче гаиләләр күп. И сегодня в этот прекрасный зал мы пригласили семейную пару, которая является примером верной любви. Это семья Халиуловых из села Старые Чупалы. Уважаемые Фиолет Сибгатович и Гульсира Фатыховна, просим вас пройти и сесть на почетное место. Фиолет абый белән Гульсира апа икесе дә Иске Чупал авылында туып үскән. Бер шишмә суларын эчкән бик матур пар. Тиздән 2021 елның 11 ноябрендә бу пар 50 еллык алтын туен бәйрәм итәчәк. Фиолет абый армия сафларына кайтып, туган авылында Шишмә колхозында автомеханик булып хезмәт итә башлый. 1986 елдан алып лаеклы ялга кадәр авыл урта мәктәбендә география һәм трактор фәннәрен укыта. Инде Гөлсира апа гомерен медицина өлкәсенә багышлый. 37 ел Иске Чупал авылы халкын дәвалый. Бүгенге көндә авылда ветераннар советы рәисе эшен алып бара. Халиуловлар гаиләсе эштә генә түгел, өйләрендә дә үрнәк гаилә. Балалары да әти-әниләре кебек тырыш, уңган, җитезләр. 11 онытның яраткан әби-бабая булып торалар. Слово для поздравления и вручения медали за любовь и верность мы с удовольствием предоставляем главе Держановского муниципального района Марату Ринатовичу Гафарову. Хөрмәтле дуслар, безнең шул матур бәйрәм бүген ул гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык бәйрәме билгеләп үтәбез. Һәм инде менә безнең районыбызда да шундый гаиләләр бар. Менә шул гаиләләрнең берсе ул Халиуловлар гаиләсе. Иске Чупал авылыннан Халиуловлар гаиләсе. Мин карап торам да менә Фиолет абыйга әйтәм. Фиолет абыйга быел 80 яшь тулар инде ноябрьдә. Дәш булса, менә Гөлсира апага рәхмәт теләнде. Менә Фиолет апага карап торсак, әле 55-тән дә артык булып биреп булмый. Шулай бит инде. Вот. Хатын-кызны яши турында әйтмибез инде. Хатын-кыз һәр вакытта ул 25-тә. Вот, һәр вакытта. Шуңа күрә менә ул гаиләнең бәхете, гаиләнең көчлелеге нәрсәдә? Ул шул бер-берегезне хөрмәт итеп, бер-берегезне шул һәр вакытында булышып бер-беребезгә һәм бер-беребезне карап торудадыр дип уйлыйм. Вот. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Сезнең чыннан да бик шундый нык, бик бәхетле гаилә дип саныйм, чөнки инде сез үзегез 5 баланы
тәрбияләп, 5 баланы үстереп, аларга һәммәсенә дә белем биреп, һәрберсе битендә олы уку йортларын тамамлаганнар. Һәм сезнең балаларның һәрберсе гаиләсе белән дә без горурланабыз. Чөнки инде менә безнең авылда, безнең районда да бит инде сезнең исәр бит әле дә иске шкалда. Иске шкалдарнары бит инде Эльза Мандага, Энҗе Буада, Нәргизә безнең Казанда, Нәргизә бит безнең филология фәннәре кандидаты, инглиз теле укытучысы. Шуңа күрә безнең урында, безнең һәр көнне безнең күз алдында. Сезнең һәрбер балагызга да, һәрбер сезнең балаларыгызга да меңдә рәхмәт. Чөнки алар менә безнең шулай ук сезнең кебек, безнең районыбызның тутпасы, киләчәктә сезгә, сезнең балаларыгызга, киленнәрегезгә, кияүләрегезгә исәнлек саулык телибез, оныкларыгызга. Алар да шулай ук матур иттереп үз гаиләләрен курсыннар. Сезгә дә узган гомер һәм киләчәктә дә балаларыгызның, оныкларыгызның рәхәтен күреп яшәргә исәнлек. Рәхмәт сезгә. Бәйрәм белән һәммәбезгә рәхмәт. Иң шундай күркәм һәм иң нык гаиләләргә «За любовь и верность» дигән медаль тапшырыла. Һәр елны без тапшырабыз берәр гаиләгә. Һәм инде бүген без Фиолетта һәм Гөлсира апа Халиловларга «За любовь и верность» дигән медальне тапшырабыз. Бу ромашкалар, бу хризантемалар, ромашка ашаганнар бит. Теге әле бүген карап утырам, әйтәм, нигә менә бу бәйрәмнең символы булып ромашка чәчәге дип алынган бит. Кичкенәдән бирле бит инде без теге любит, не любит дип. Һәм инде шул ромашкаларны тотып инде без шулай итеп тормышны карабыз. Исәнлек саулык, озын гомерләр, байлык, мәхәббәт һәм озак еллар шулай итеп күркәм, бергә торырга насыйп булсын. Һәм инде бергә булыйк, һәм һәрбер бәйрәмдә, һәрбер шундый чыгышларда бергә булыйк. Бәйрәм белән сезне рәхмәт итәм. Әгәр шушы безнең гаиләнең мәхәббәт җимешләре балаларына бирәбез. Рәхим итегез. Әтиәнең чынлапта безнең бүген иң бәхетле көнебездер. Без барыбыз да бүген исән сау. Biz bir tuğanlarımızda isen sağ ol, diğerlerimizde isen sağ ol. Bugünkü güne kadar bizge bilim verdiniz, okuttunuz, gaileli ettiniz. Her birimizin tırmışı var, her birimizin işi var. Her birimiz ürüne gaile bulup yaşayız. Mada sizin ilişkiniz, terbiyeniz bir zor. Siz bugünkü günde de bizge yardım edip durasınız. Kineşleriniz bile de, işiniz bile de. Sizin yolda biz başlayabiliriz. Varımız isiminden de, balalar isiminden de, ınıklarımız isiminden de bir zor rahmet. Gelecekte de isen bulup, bizi şartlandırıp, bizge yardım edip, bizge hayırlılarda bulup, uzun geçeseniz idi. Biz sizge bir zor rahmetli. Bu beyramda uyuşturucularla da her birinizge, Albinaga, Marat Enacı sizge, her birinizge bir zor rahmet. Par olmaday parlı olup, uzun yıllar öttünüz, parlıklarını altın toyga ettiniz. Bizning için par yıldızlar bulup, Gönül tügende yanınız, kaygı savaşlar hiç görmesin, merhametli olacanınız.
Бәхет, минем өчен бу сүзләрнең аермасы юк. Гаилә, шундый ягымлы, җылы хисләр белән тулган гади һәм шул вакытта зур мәгънәгә ия булган сүз. Гаилә бәхет. Чөнки гаилә бәхетле булганда гына аяз күктә кояш елмая һәм ул нурларын беркетеп кешеләр йөзендә бәхет шыркылар уята ала. Бер-берең өчен җаның тәнең белән кайгырып тору, уңышлар өчен чын күңелдән шатлану, барлык эшләреңне бергә башкарып, бергәләшеп ял итү, гомер кизенә пар канатың белән керү, балалар, оныклар рәхәтен парлап тату, олы бәхет бит инде ул. Тату, бердәм, туз гаиләбез булу һәм шуның ләззәтен тоеп яши алганыбыз өчен әти-әни, сезгә зур рәхмәт. Рахмет барыбызга да. Матур итеп яшадык. Тормышыбыздан зарланабыз, тырыштык икебездән. Шуның әйтәләр җимеше булып балаларыбыз да әлхәмдүлилләһ битебезгә кызыклык китермәделәр. Барысы да тырыштылар. Үзләренә юлларын таптылар, укыдылар, эшләрен таптылар, сәләтләрен кырдылар, матур иттереп, хәзер безгә рәхмәт үстереп торалар. Рәхмәт аларга барысына да. Эшләрендә, тормышларында уңышларга ирештеләр. Саулык, сәламәтлек белән яшәргә насип булсын үзләренә. Сөйләп табылмый. Иң беренче рәхмәтемне менә шушы бәйрәмне оештыручыларга, район җитәкчесенә Марат Гафаровка, Айрат Иркатуллина, Альбина, иң күп дигәреп биргән Альбинага чиксез рәхмәтебезне белдерәбез. Һәм дә менә Гөлназларга һәрберсенә аерым рәхмәтем
neyse, etim ekeniydi. Biz bugün bir bäxetli. Biz 50 yıllık şunday bäxetliydik, bugün şolay bäxetli. Hazır indi artımızga burilip kararga. Karasak da bizden de bäxetli aile yoktur indi. Alın artında 5 bala tudu, 5 bala üstü. İşten de tuktamadık, kaynanamız yerden etti bağlar üstü. Onlar birisi karadılar. Elhamdülillah şükür. Hele ki bir kaygınaydı utbuska. Şurayı kaygınası işledik, bir tuktamadan. Jenki kış günü okutsa jenkini kambayanga kiteydi. Bağlar aşatırga kerek, okutırga kerek. Mallar asırga kerek, şuna yaşadık, gömür ettik. Elinde bizni şartlandırıp bir artlı bağlarımız üstü. Zor kızımız yuvarı bilimle okutucu. Onlar ağır jirliğini aldılar. Andala bir kızartmış amatörün işletkiler, elhamdülillah şükür. İkincisi, bilesiz indi rayonda, Marnitsa'da 18 yaşındakileri vurnaşkan idi. Mene şunu verge kadar hemen şunda yaşayışlı bir sözde işitkenim yoklaşanlı. Üçüncüsü, önce medicina rabınyalı, jurista, yukarı bölümde, eli bağlar üstleri yata. Dördüncü kiçkine kızım idi, Aratkan kızımız bizden. Bu kazanda diziliş istiyordu, avukataydı. Elhamdülillah şükür hazır datsın. Yılalı efendileri kandidatı. Ağol mektebinde avukat mediler, okutalar. Elhamdülillah şükür ağol babası, ağol mektebine çıkan bala, şu derecelerine erişip bizle şartlandırıp yaşadığı bağlar üstüneler. Her birisinin diptaşları da bir yaşlı oldular. 4 seninde kalk mutlu sayılar olan bir yırttan çıkan bağlar şekilli. Her birisinin de irleri de bir geybet buldular. Anlıklarımız bir vardı, okup balalar. Kinimiz yanımızda 12 yıl, biz onu kilin deyip tutmuyoruz. Olarla kilin, elle küçükene kızımız, onu bilmiyoruz de. Hiç anlıkımız yanımızda şartlandırıp, öyle şartlandırıp bizden göbeliğe onu kızımız tuttu. Amısı şartlık tügelmeli. Mene şuna ettirip biz şundi bäxetli aile bolup gömeritemiz. Her bir bayramlarını birge ötkeremiz. Her bir bayramga bütün isekilerler, kıtlılar, emniyim, yetime, tuğan günlerine her bir bayramda biz birge yaşayız. Birge karşılıyız. Elhamdülillah şükür. Efiyelik bilen, ben onu 14 yaşında yaratırga tırmanıydım. Kürşü bitmez. Bir taşarına. Ben şunda iptaşı bu sefer araydım. 10 yaşta özümden ama bunu minüskemi gitti. Şuna ettirip biz 50 yılına bilmeyene de kaldık ha gitkendir. Olgumirler. 50 yıl şuna motor ettirip yaşadık. Elhamdülillah şükür. Şükür demedik oramda bir kimde bizle, avulda bir kimde bizle yetermez. Şuna yaşarlar deyip Allah'a şükür. Hıdayım Rabbim Allah. Bäxet için küpkirek mi, gelyen varsın yollar. Bäxet için küpkirek mi, senin kullar, minim kulda, senin kullar, minim kulda, minim kullar, senin kulda, senin kullar, minim kulda. Minim kullar, senin kulda. Tırmış mizgir, barı mizgir, elleniler mi dikme. Barımızda birge bulsak, mina mene şulda jite, bizge mene şulda jite. Bäxet için şulda jite, bäxet için şulda jite, bizning için şulda jite.